Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну ноктасы тапшыруы реклама кеткенше менә шул ук Башкортстандагы әлеге Мишәр үзәге турында сөйләшә башлаган идек. Ирек әфәнде, яңадан сезгә мөрәҗәгать итәбез. Менә бу вакыйгалар чыннан да сездә ниндирәк тәэсирләр уятты? Мондый үзәкләр булдыру, китаплар махсус чыгару, аннары тарихны ничектер үзләренчә язу, шулай ук татар урынына да ниндидер көнбатыш диалекты дигән төшенчәләрне кертү, ул нәрсәләргә бәйле һәм сез ничек кабул итәсез мондый яңалыкларны? Bizden yaklarda Tatarlar bu нәрсә турында практически ишетмиләрде. Кем интернетта татар төркемнәрендә ничектер катнаша, алар гына нәрсәдер ишетә. Булай бит мондагы телевидение, мондагы газеталар бөтенләй бу мәсьәләгә берничек тә кагылмыйлар. Безне күрше халыкларыбыз, алсагыз безнең Мишәр татарларының формалашкан җирен, территорияны 13-14 гасырда формалашканбыз дип санала. Бездә күрше халыклар берсе дә безне качан да Мишәр дип белмиләр. Аларга аңлатырга тырышсаң да, аңлату авыр. Алар безне тик татар дип кенә белә. Урысы да, мукшысы да, чувашы да, башкалары анда шокшы, мокшы, эрзялар. Алар безне татар дип кенә белә. Сезнең аңлашылайы, сорауны башка төрлерәк итеп бирәм сезгә. Менә әгәр дә сездә мондай вакыйгалар булса дип әйтик инде. Шулай ук сездә менә шул Мишәрләр үзәге ачтылар ди инде. Яисә анда төрле тарихи китапларны булдыралар. Менә сезнең мөнәсәбәт ничек булыр һәм ниндирәк хәрәкәтләр башланыр иде? Мондый хәлләр аз гына башланмый калган иде 90-нчы еллар башында. Мин ул вакытта мондагы Мордовиядагы татарларның якташлар дигән җәмгыятенең башчысы идем. Һәм миңа шундый кешеләр берничә кат килделәр. Әйдәгез башлыйбыз шундый эш. Без сез Мишәрләр, сез Казаннан аерым дип, без сезгә ярдәм итәбез, мәкаләләрегезне чыгарабыз, акча бирәбез дип. Мин аларны бер артлатчыват иттем. Берсе Мәскәүдән иде, берсе прям безнең ул мәрхүм инде татар кешесе, безнең Белый дом дип әйтәләр инде, Меркушкинның ярдәмчесе иде. Bu нәрсәләргә без каты әттек. Юк, бөтен татар. Без акылдан язмаган. Тик үзе безне Мишәр дип әйттек. Ул Башкортстан ягында рәнгәннәр андагы Мишәр татарлары читтән үзләрен гел Мишәр дип әйтәләр. Алар инде кабул иткән бу исемне. Мишәр дип. Безнең өчен ниндидер ул, инде оскорбление да түгел. Әмма безнең исем түгел.